хотя бы 10 тәңке теге тиын түгел бит тәңке дип җырлый бит әле бер спектакльдә кемдер 10 тәңке биреп китик Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Мин менә сезне шуңа чакырам. Әллә кем булып үзен әллә кемгә куйган дип әйтмәгез, ярыймы? Кирәкми. Менә шул иде. Шуңа кайгырып моңсуланып йөрим. Бу әлбәттә дөрес түгел, һәм дин буенча да дөрес түгел. Моңсулану? Моңсулану дөрес түгел. Менә син моңсулана аласың иңдә. Миңа әйткәне бар бер хәзрәтнең. Менә монда залыңа кер дә үзең генә булганда җыва. Урамга елмаеп килеп чык. Менә мин дә елмаеп килеп чыгам, әлбәттә уйнап. Мин үзем, чыннан да тормышта мин үзем мин менә. Мин бик моңсу кеше. Ни өчен? Менә әле дә монда килгәнче мин Җәлил хәзрәт Фазлыевның китабын укыдым. Мин иң беренче карыйм авторга. Авторы кем? Җәлил хәзрәт Фазлыев. Бу зур шәхес. Мин бу китапны укыйм һәм ышанам. Авторны карарга кирәк. Китабында эшләгән Пушкинны аласың, Лермонтов, Есенинны аласың, Мөдәррис Әгъләм, Зөлфәт Миңаши. Кайбер шагыйрьләр бар соңгы вакытта мин карый башладым. Гел мәхәббәт, хатының бар бит инде шуны кычаклап йокла дип әйтәсе килә кай вакыт. Һаман мәхәббәт, Тукайны ни өчен без гел укыйбыз? Чөнки ул халык турында язган.